Biz sizning bilan bugun Boltaş rayonining Şıpıya orta maktabında. Bu maktab indi bütün Tatarstan'a bilgili, çünkü biride türlü millet vekilleri bilim ola. Ol da bulsa Udmurtlar, Tatarlar, Morilar, hem Ruslar. Bilesme en mühim nerse, onlarga bu maktabda öz tuğan tillerinde bilim olu mümkünlüğü tudurulgan. Чулалан салам, мыйын лӱмем Луиза, мыланем Латвичий, мыйын шочмо йылмем Марий йылме. Вайндала Дечбур. Мынам неме Ксения, мон цепья школа ендышецкичко, мон удмуртлышко. Баршаңызға да сәлем. Минем исемем Гүлнур. Укы мин 10 класста, һәм минем туган телем ул татар теле. Мынам неме Елена, мон Цепинский средней школы, четишлу саужачко. Мынам родной языке удмурткалы. Менің әтейәни удмурт, апайларым мен тағым бар, біз алар білән үйде инде сөйләшәбез удмуртча. И шулайык икенче тел мин уже беләм татар телен инде. Минем шулык одноклассницалар, подружкалар, алар татарлар. И бергә уйнап үстек. Я разговариваю на марийском языке хорошо, потому что у меня родители чистые марийцы. Также я учусь в школе марийскому языку. И я живу в марийской деревне. Она тоже называется, его название Марийская, Улисьял. Типа новая деревня, наверное. Мен гаиләдә бик күп удмуртча сөйләшәм. Шипиядада, мәктәптә дусларым белән удмуртча сөйләшәбез. Үз туган телемне өйрәнәбез. Туган телемдә минем ана теле, иң яраткан сүз. O нәрсә аңлата? Анай ул әни дип аңлата. Мое любимое слово это ава, это мама. Она звучит красиво, так по-родному. Мне нравится. Иң яраткан сүз ул татарча әнинең әнисе, удмуртча була чужанай. Әнинең әтисе чужатай. Так, матурым. Нигә нәкъ сүз? Çünkü min үзем матур. Bütün кеше öğreteni bu bayрамны это Сабантуй. Пасха, крещение тоже бик көтеп алабыз инде. Березка дигән безнең менә күрше авылда Малзида березка бәйрәм үткәрәләр. Шуны көтеп алабыз, шунда бәйрәмгә барабыз. Безнең удмуртларда Гран-Беттон бәйрәме бар. Ул Сабантуйга ошый. Самый любимый национальный праздник это Пеладыш-Байрам. Это как, например, у татарцев это Сабантуй, а у удмуртов это Громбатон. Этот праздник отмечается, когда люди заканчивают посевной, там это его надо изучать, учить, помнить о нем, традиции, разные праздники, национальные одежды, например, и не забывать о нем. Иң мөһиме туган телне саклау өчен это оралашырга үз телендә күбрәк, нәрсә саклап каласың. Иң мөһиме туган телне онытмаска кирәк. Күбрәк әни теле белән сөйләшергә кирәк.